Шүренмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Ульяновскида ифтар мәҗлесе төрле төбәкләрдән 4000-нән артык дин кардәшебезне җыйган. Bu formatda bizdə bulğanı yox hələ. Biz hələ sizdən təcrübə alıb getəbiz inşallah. Qarab bek saqlandıq. Ульяновский tatarları ikən bir başqa bizdən istədir ikən. Татарстан Республикасының халык рәссамы Рифкат Вахитов күргәзмәсе. Allah Teala'dan yardım sorağa şimdi mena bek dini kişi olarak da bek rahmeti nişektir ilham bira 40 yıl işlegende kubukta şunday derecede mümkünlük bira işlerge. Кыргызстанда яшәүче милләттәшебез табиб Рафаэль Насыйбуллин турында сөйләрбез. Я думаю, это моя мечта все-таки сбудется. Все равно тянет в Татарстан, и я бы хотел бы там побывать. Свердловский өлкәсендәге яшьлек ансамбленә 75 ел. Монда шул хәтләрәхә килеп энергия алып кайтасың монда. Кызлар йырлай, барысы да йырлай, шатлар, гөрләшеп торалар. Дәвам итәбез. Ифтар ашларын зурлап, күп халык катнашында уздыру Ульяновский өлкәсендә моннан 12 ел элек башланган. Беренче елны анда 60 кеше катнашкан булса, быелгы ифтар үз мәйданына 4000-нән артык дин кардәшебезне җыйды. Бу юлы ул төбәкнең Сембер эшмәкәрләр клубының 20 еллыгы белән бер көнгә туры килде. Шуңа күрә быелгы изге аш мәҗлесенә Удмуртия, Татарстан, Мордовия, Чувашия республикаларыннан, Пенза, Самара һәм Саратов өлкәләреннән дистәләгән эшмәкәр, татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре һәм имамнар чакырылган. Ифтар ашы башланганчы кунаклар Сембер Ульяновский татарларының иҗтимагый тормышы һәм эшмәкәрлекне оештыру эшчәнлеге белән дә танышырга өлгерде. Теманы Ульяновскидан Рамис Сафин дәвам итәр. Сембер Ульяновск татарларына кунакка килгән һәр кеше мондагы татар тормышы белән танышуны татар мәдәният үзәгеннән башлый. Бу юлы да искәрмә булмады. Үзәк каршындагы Кылгали һәйкәленә чәчәкләр куйганнан соң, кунаклар мәдәни үзәккә узып, аның эшчәнлеге, бирдә эшләүче дистәдән артык иҗат коллективлары һәм музей экспонатлары белән таныштылар. Үзәк директоры Рамиля Сафина аларны кызыксындырган бик күп санлы сорауларга җавап бирде. Урама фольклор ансамбле кызлары үз җырларын бүләк итте. Йораклардан килгән кунаклар көндезге өйлә намазын укырга әле шәһәрдә күптән түгел генә ачылган Ак мәчеткә килделәр. Бу мәчетнең зур заллары берничә йөз кешене сыйдыра. Бирдә ел дәвамында гарәп телендә укырга, язарга өйрәнү һәм Коръән уку буенча якшәмбе мәктәпләре эшләп килә. Һәр атна саен диярлек дини аш мәҗлесләре, никахлар узып тора. Кунакларның чираттагы тукталышы Ульяновскида йорт җиһазларын җитештерү буенча эшләүче Ирек Гадиевның фабрикасында булдылар. Әлеге фабрикада 500-дән артык кеше хезмәт итә. Монда эшләнгән мебельне Россиядә генә түгел, якын чит илләрдә дә күрергә була. Араларга була моннан, направление бик ошады, детский садлар, анда өйрәтү балаларны дини юлына бастыру, мәдрәсә, бик ошады. Техникаларны аңлаттылар, яхшы база сездә, сельхозтехниканы, импортларга, советскилар да бар. Өлкәнең актив җәмәгать эшлеклесе бик зур хәйрия эшчәнлеге алып баручы Руслан Кантемиров фирмасы авыл хуҗалыгы өчен техника, аларны ремонтлау һәм запас частар җитештерү белән дә шөгыльләнә. Тимер фирмасы авыл хуҗалыгында эшләүче механизаторларны яңа заманча техникага укыту эшчәнлегендә җайга салган. Монысы инде шәһәрнең Биләр мәдрәсәсе. Кайчандыр балалар бакчасы булган әлеге ташландык бинаны өлкәнең диния нәзарәте үз карамагына ала һәм мәдрәсә ача. Биредә хәзер Ульяновск өлкәсендә яшәүчеләр генә түгел, Идел буе төбәкләреннән дә килеп укучылар байтак. Бар школьниклар тоже безнең студентлар келгәндә укый, кунак полностью. Ягъни мәктәптә укыйлар, университетларда яшә колледжларда кайталар, укыйлар, монда уже дини белемне алалар. Кыска гына вакыт аралыгында берничә җирдә булганнан соң ифтарга килүче кунаклар Волга спорт арена бу сараена килде. Биредә Идел буе татар эшмәкәрләренең съезды башланды. Эшмәкәрләрнең булай җыелуы үзе бер күптән күренеш. Чөнки татарның яшәешендә ике кристаллашу нуктасы бар. Берсе аның дин булса, икенчесе татар эшмәкәрләре. Ул революция кадәр дә шулай булган безнең милләтебездә, бүгенге көндә дә без ифтарга җыелубыз һәм Сембер клубының 20 еллыгына җыелубыз менә шушы ике кристаллашу нуктасын күрсәтә. Дөрестән дә Ульяновск татарлары бик күп кызыклы һәм милләт өчен файдалы байтак башлангычка нигез салган. Татарның монда изе бар. Чөнки күпме еллар элек мондалар оештырылып, мәхәлләләр белән, бөтен нәрсәләр белән милләт буе төп милләт булып яшәгәннәр
һәм алар белән бүтән милләтләрдә һәм властьта һәр вакытта килешеп, уртак булып эшне алып барганнар. Ульян өлкәсе безгә ул чынлап та арада ярак булса да күңелдә бик якын. Шуңа күрә безнең инде аерым әйтәсе килә, монда күп кенә әйттеләр, безнең татар дөньясы дип бөтен татар конгрессына аерым рәхмәтләр әйтәсе килә барыбыз исемнән. Ульяновскидагы сыман Удмуртиядә дә күптән түгел генә татар эшмәкәрләр клубы оешкан. 2 месяца назад собрали порядка 100 человек предпринимателей на нашей площадке, пригласили, никто не отказался, всем было интересно, про что это, что мы собираемся делать. Выбрали актив, который будет работать как совет предпринимателей. Әмлә бу кадрларны без сарай аренасында төшердек. Тагын берничә минуттан биредә өлкә губернатор Алексей Русский катнашында ифтар мәҗлесе башланачак. 4000 кеше бер үк вакытта, бер үк җирдә намазга баса. Бу форматта бездә булганы юк әле. Без әле менә сездән тәҗрибә алып китәбез иншалла. Карап бик сокландык. Ульяновский татарлары икән, бер башка бездән истә тора икән. İftarlar her kende uzun baralar. Her bir meçhitteki religiozne, общественные организациялар, berken saylılar da, grafika koyalar da общий açtıralar. Çıl ete bizim indi. 1000 yarım kişi hakkın cıla alıp şamda обществоларда. Ульяновскида беренче шундый күмәк ифтар моннан 12 ел узган иде. Билер мәдрәсәсендә уздырдык. Шәкертләрне ашаттык, детдомнардан, инвалидлар йортыннан әбиләрне, бабайларны китереп, шәкертләрне сыйлап, беренче ифтарыбыз шунда мәдрәсә биләрдә узды. Аннары берничә ел без төрле кафеларда, ашханаларда уздырдык. Без сарайында мондый ифтар быел 4нче тапкыр уза. Аллаһ Тәгалә көч-куәт бирә. Чөнки качан яшкан идек, чакырган идек. Беренче көннән китте булышу, китте садакалар. Бүгенге вакытта 1,800,000-дән артык садака җыелган. Бөтен нәрсә кирәк иде, бөтенебез бар. Әлхәмдүлилләh. Өлкә мөфтияте әлеге зур ифтарны әзерләгәндә һәр районнан да делегатлар килүендә оештырган. Сер түгел, бу эштә өлкә хөкүмәте һәм губернатор аппараты да зур булышлык күрсәткән. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Казанның Хәзинә милли сәнгать галереясында Татарстан Республикасының халык рәссамы Рифкат Вахитов күргәзмәсе ачылды. Ул аның 85 еллык гомер бәйрәменә багышланган. Милли җанлы рәссамның иҗаты, аның рәсемнәре һәр татарга якын. Аларда безнең тарих, шәхесләр, көн күреше бездә тасвирланган. Тулырак киләсе сюжетта. Төрле рәсемнәрдән татарның бөек шәхесләре карап тора. Милләт язмышын, киләчәген хәзер инде сезгә, сезнең буынга ышанып тапшырдык. Сынатмагыз диләр сыман. Монда мәгърифәтчеләр дә, язучылар, рәссамнар, сәясәтчеләр дә бар. Рифкат Вахитовны портретлар остасы дисәк, ялгышмабыз. Безнең татар милли тарихында зур урын калдырган шәхесләрне, шушыларның портретлары бик үзенчәлекле әйбәт эшләнгән. Һәм алар бер серия буларак, алар бер кадәр bir tip tarakta. Şulay bulmuşa mümkün değil. Çünkü onlarını gelecekte dersliklerde ulaştırıp şu balalarını tanıştırıra bulacak şahıslar bilen. Kaysı bir kartinalarda bu şahısının nerse bilen şugullengeninde görünüp dura. Çünkü onun tepesindeki atributlardan onun gündelik şugulu da sezilir. Биредә Татарстан Республикасының халык рәссамы, күпләрнең остазы Бакый Урманчы да урын алган. Безнең сәнгатьтә иң бийек шәхесләрнең художниклар шәхестә буларак иң бийек кеше булган. Мин уйлыйм инде аның ризалык биргәнен Утыруга инде риза биргән бер яктан инде минем сәнгатемдә танагандай шикелле, чөнки беренче ләкин сорау художникка утырмас иде дип уйлыйм инде. Менә үзе дә таныды, үзе дә хуплады бу портретны. Минем өчен уйлыйм инде бу бик дәрәҗә. Рифкат Вахитовның рәсемнәрен темага карап 4 залга бүлгәннәр. Портретлар, Татарстан, Шәрык дөньясы, тарихи әсәрләре. Бигрәк тә Казан ханлыгы чоры кызыксындыра аны. Якын инде безгә вакыт ягыннан да, тарих ягыннан безнең иң куәтле көчле заман күрсәтә инде, уйлыйм инде. Данлыклы күрсәтәсе килде. Улы Мөхәммәдне Казан ханлыгын оештырган башлап җибәргән Синбикә ханбикәне күрсәткән. Ике шәхес арасында вакытны инде башка шәхесләр аркылы да күрсәтергә тырыштым инде. Колорит дигәндәй рәсем,
bütün kiyim ornamentlar aşağı nişikler tırıştım indi şul zamanını aşıklarga kürsətirge nişik ben tıydım nişitkirge halkka. Рифкат Вахитов бит ул заманында Татарстан рәссамнары берлеген оештырган иде. Аның бу оештыру сәләте аның 90-нчы елларда бигрәк тә безнең суверенитет алган чорда, үз аңабыз күтәрелгән чорда ул бик кирәкле эшчәнлек иде. Чөнки ул татар рәссамнарын берләштереп, безнең Идел буенда яшәгән һәм башка Удмурт, Чуаш, Башкортстан рәссамнарын да берләштерә торган шундый бер оешма иде ул. Аларның максаты татар сәнгатен безнең борынгы жанрларына, борынгы формаларына заманча күрсәтү максатлары иде. Рифкат Вахитов 1938 елда Ижауда татар гаиләсендә туган. Казан сәнгать училищесында, аннан Харьков сәнгать институтында укыган. Ташкентта да эшләп кайта. Тик Татарстан, татар мөхите тарта аны. Милли җанлылыгы иҗатында да ярылып ята. Эшләре шул хәлле уйланып, нык иттереп, фикер йөртеп, точно нитеп эшләнгән тегем, җиренә җиткереп. Уланы башта кагазга эшләп, күчереп, картон дибез, күчереп киндергә, аннан соң киндердән инде әкрен генә менә төсләр байлыгын, менә татар халкы ничек менә ул тыныч һәм ничек дип әйтергә кирәк, моңлы, менә шундый моңлы сәнгать табыла. Аның бер төшедә кычкырып тормый. Анда теге шит ялтырап торган буялар юк. Анда менә шу төсләр байлыгы, колорит дибез инде. Бу күргәзмәне күрсәтергә кирәк бөтен дөньяда. Чөнки монда безнең тарихыбыз, бу күргәзмә татар халкының күзгүче. Студиялар вакытыннан бирле мин аның иҗаты белән бик яхшы таный. Шул һәр вакыт шундый бик тырышып эшли торган кеше. Ул һаман да эшләп тора. Менә бу күргәзмәдә аның бөтен эше түгел. Метрода аның эшләре бар. Мозаичный. Ул үзе живопись буларак монументалист табылды. Аның шул иҗатында бик күп монументаль әйберләр бар. Беренчеләрдән булып ул шундый рельеф ясый. Ул керамикадан рельеф, бу бик үзенчәлекле рельеф. Ул Татарстан кунакханәсендә Чаллыда була. 77 елда алар Николаев белән бергә эшлиләр һәм шул язуларында безнең татар сәнгате диварлардагы язуларны хәтерләтә. Инде безнең борынгы чорда беләсез сурәтләр булмаган. Бу беренчедән безнең традицияләрне үстерү. Икенчедән, өр-яңа тагын аңа солыш бирә ул. Һәм беренчеләрдән булу монументаль сәнгатькә конкурс жанрын кертеп җибәрә. Энергиясе ташып торган Рифкат Вахитовка 85 яшь бирмәссең дә. Ул 30 ел элек ничек иҗат иткән, бүген дә шундый темпта, шулай яшьләрчә илһамланып эшли. Бу көннәрдә ул татар халкының тагын бер тарихи шәхесе, Габдрәшит Ибраһимовның рәсемен ясау белән мәшгуль. Рифкат Вахитовның Хәзинә галереясындагы күргәзмәсен 10 майга кадәр карарга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Кыргызстанда яшәүче милләттәшебез табиб Рафаэль Насыйбуллин турында сөйләрбез. Я думаю, это моя мечта все-таки сбудется. Все равно тянет в Татарстан, и я бы хотел бы там побывать. Свердловский өлкәсендәге яшьлек ансамбленә 75 ел. Монда шул хәтләре килеп энергия алып кайтасың монда. Кызлар йырлай, барысы да йырлай, шатлар. Гүрләшеп Шактый милләттәшебез тарихи ватаннарыннан читтә яши һәм татар халкының эшчән, төрле һөнәргә сәләтле булуын үз мисалында исбат итә. Шундый милләттәшләребезнең берсе Кыргызстан Республикасының сәламәтлек отличнигы Рафаэль Рәхим улы Насыйбуллин. Аның медицина өлкәсенә керүе дә әтисенә Кызыл байрак ордены иясе сәламәтлек отличнигы фельдшер Рәхим Рахман улы Насыйбуллинга бәйле. Кыргызстанның Җидеүгез районында урнашкан бер фельдшер-акушерлык пункты да аның исемен йөртә. Әнисе дә укытучы булуына карамастан әтисе белән бергә медицина өлкәсендә эшләгән. Бүген Рафаэль Насыйбуллинның эшен оныклары дәвам итә. Кыргызстанның искиткеч гүзәл һәм шифалы табигате турында җир шарындагы күп кеше ишетеп кенә түгел, үзе күреп, тоеп белә. Әлеге җирдә Советлар Союзы вакытында илнең җитәкчеләре, космонавтлар һәм башка дәрәҗәле кешеләр сәламәтлеген ныгыткан. Шуңа да монда ул заманнардан төзелеп, бүген дә яхшы эшләп килүче шифаханәләр күп. Шуларның берсен инде 20 елдан артык милләттәшебез Рафаэль Рәхим улы җитәкли. Медицина өлкәсенә дә ул әти-әнисенә карап килә.
Я с самого детства почему-то хотел быть медицинским работником. В классе, в первом классе я был санитаром класса. Потом, учась в школе-интернате имени Токтагуса Султана в городе Пржевальск, бывшем сейчас Каракол, у нас была зорница. На зорнице я был в качестве санитара. 8 классны тәмамлагач, Каракул шәһәрендә медицина училищесын фельдшер дипломы белән тәмамлый. Армиядә дә фельдшер булып, санчастьта хезмәт итә. Аннан соң Бишкәктә медицина университетына керергә тырыша. Ләкин балалар җитмәү сәбәпле анда керә алмый. Но благодаря прекрасному врачу в городе Каракол на скорой медицинской помощи, Валентине Ивановне, я приехал, не сдав экзамены, хотел устроиться на скорую помощь. Она мне сказала, что вы еще ничего не потеряли, езжайте в Новосибирск, там у меня мама, у нее будете жить, устроитесь на рабфак мединститут, закончите, и вы будете студентом мединститута. Һәм Рафаэль әфәнде шулай эшли дә. Новосибирск шәһәрендәге медицина институтын тәмамлагач, аны 7 үгез шифаханәсенә юллама белән җибәрәләр. Анда ул 17 ел эшли һәм ахыр чиктә баш табиб вазифасын башкара. 2002 елда аны Зәңгәр Ыссык-Күл шифаханәсенә баш табиб итеп куялар. Әлеге көндә ул аны җитәкли һәм табиб буларак та дәваланучыларга ярдәм итә. Аның турында бары тик уңай сүзләр ишетелә. Ә инде мактаулы исемнәре һәм грамоталары хисапсыз. Хезмәттәшләре дә аны бик хөрмәт итә. Я работаю давно с Рафаэлем Рахимовичем. Рафаэль Рахимович очень ответственный, организатор, знающий, умеет работать с людьми. В коллективе он очень доброжелательный и знающий, знает свою работу. Бізден башқа дәрігеріміз, мындайша айтқанда медицина қызметкерлерінің атасы. Сотрудниктерін өзінің балдарындай қарайды. И как врач он очень грамотный, как мануалист он вообще нет слов. Его даже со всего мира, получается, у нас санаторий отдыхает со всего мира, да? И со всего мира приезжает, его ищут, да, потому что он очень хороший мануалист, хороший врач. Рафаэль Насыбуллинның хатыны да медицина өлкәсендә эшләгән. Ул татар кызы. Алар бергә 3 кыз һәм 1 малай үстергәннәр. Гаиләдә татарлыкны саклап калырга тырышалар. Оныклары, балалары белән бергә татар җәмгыяте оештырган чараларда катнашалар. Тарихи ватаннарда һәм Казанга барып кайтырга телиләр. Я думаю, это моя мечта все-таки сбудется. Все равно тянет в Татарстан, и я бы хотел там побывать. Аллах кушса, ул эшне дә башкарып чыгарлар. Чөнки безнең милләттәшләребез бар яктан да уңган булган. Зөһрә Фатихова, татарлар, Чулпан Ата шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Свердловск өлкәсе халык иҗаты сараенда яшьлек ансамбленең традицион язгы концерты гөрләде. Тик бу ел ул аеруча җылы үтте. Чара Урал башкаласының танылган татар коллективының 75 еллыгына багышланган иде. Концертта кызыклы чыгышлар булды, тәбрикләүләр яңгырады. Әлбәттә инде бәйрәм бүләксез дә булмый. Яшьлек ансамбле бәйрәменнән Уралдагы хезмәттәшләребез сюжеты. Бүйік Ватан соғышынан соң иqtisадны торгызу максатыннан сәнәгать заводларында эшләргә дип Урал якларына күченеп килгән татарларның тормыш тарихы турында берничә китап язып була. Алар моңа лаек. Сугыш афәтен күреп, туган җирләреннән китәргә мәҗбүр булган бу яшь кешеләр киләчәккә өмет белән карый иде. Авылдан алып килгән җырларыбызны, моңларыбызны шәһәрдәге кардәшләребезгә барысына да җиткерергә кирәк. Һәм инде Кадерле дуслар, әйдәгез, татар ансамблен оештырып җибәрәбез. Сез ризамы, дуслар? Риза! Узган гасырның 50нче елларынан алып 70нче елларга кадәр Свердловскига меңләгән кеше күченгән. Шул заманнардагы кебек үк бүген дә аларны татар мәдәниятенә мәхәббәт һәм күп еллык дуслык берләштерә. Посмотрите, это вот ветераны коллектива яшьлек. Подайте бурные аплодисменты, дорогие друзья. Мен бұл ансамбльның ветераны,
Шынысы ветераны. Монда килдем мин 1965 елда, 21 гасырда даже. Шуннан башлап бу ансамбль эшлей. Руководительләре алмашынып тора. Иң күбе Ваҗит абый Җаннуров эшләде, 50 ел эшләде, ул тотып торды менә ансамбльне. Ансамбль гөрләй, анда халык күп килә бу концертларга. Яшьләр эстәлә, яшьләр мотор җырлыйлар, мотор җырлаучылар, биючеләр бар. Ансамбль менә бердән-бер дип әйтергә кирәк, бу өлкәдә, областьта бердән-бер тотылып тора, эшли, ничек булса да тырышалар яшьләр. Екатеринбург шәһәрендә яшьлек ансамблен Ваҗит Зиннуров оештыра. Аңардан соң күп еллар дәвамында коллективны Илдар Шәрипов җитәкли. Аннан үзешчән артистлар белән профессиональ вокалистлар Виларик Садыков һәм Илнур Ногаев шөгыльләнә. Бүген исә ансамбльне Свердловск өлкәсе Түбән Серга районы Аккүл авылыннан Рәфис Нигъмәтҗанов җитәкли. Үзгәрешләр шушы ансамблебызга яңа җырчыларыбыз килде, яңа талантлар, яңа тавышлар. Һәм инде алар безнең коллективка зур өлеш кертте инде. Татар өлешен кертте. Моңнарны үзләренчә иттереп, матур иттереп җырлыйлар. Яшьлек халык ансамбль артистлары татар милли көйләренә мөкиббән. Үзешчән артистлар сүзләренчә сәхнәдә чыгыш ясау тормышка ям һәм уңай хисләр өсти. Күңелле булмастык мини. Монда шул хәтләре хәт. Килеп энергия алып кайтасың монда. Кызлар йырлай, барысы да йырлай, шатлар. Гөрләшеп торалар, короче, все нормально, монда отлично даже. Тарихи ватаннарынан читтә яшәүче татарлар өчен мондый концертлар зур вакыйга. Тамашачылар арасында яшь буынны күрү аеруча шатландыра. Родился я в Екатеринбурге, в Свердловске, тогда еще в Свердловске, да. Корни из Челябинской области. Мы всегда и ходили на концерты, и проводили всякие мероприятия национальные, и, соответственно, мне это близко, душа потянула, конечно, потому что такое мероприятие серьезное, я очень рад на нем оказаться и поздравить наш любимый коллектив. Поэтому это все от души. Яшьлек халык ансамбле Свердловский татарларның визит карточкасы булып тора. Аның 75 еллык тарихы бар. Алда аларны өметле киләчәк һәм яңа юбилейлар көтә. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург. Хөрмәтле тамашачылар, Рамазан айы дәвам итә. Һәр кайсыбызга изге гамәл гыйбадәтләр кылып, Аллаһы Тәгаләнең шиксез рәхмәтенә ирешергә насыйп итсен. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сау булыгыз. Сезнең телекләрегез тормышка ашсын өчен, аның тирәсен 7 тапкыр узарга кирәк. Айда бар идеме? Ишбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре. Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Лаклы авылы бүгенге көндә бер үк кырбасуында карбыз, кавын, каба үсә. Халык әйткән, алсын дигән. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.